Аллаху акбар, Җәмих мәчете төзеләчәк урынга, ягъни элеккеге Кырлай паркына халык төшкә кадәр үк җыела башлады. Меңләгән мөселман намазлыклар алып, махсус ясалган мәйданчыкка үтә. Тарихи вакыйга мәчет урнашачак урында намаз укудан башланды. Аны Татарстан мөфтие алып бара. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Казанның җәмигъ мәчетен төзү Ирак бабаларыбызның диненә, безнең тугрылыкны, хак юлда яшәү теләген күрсәтә. Һичшиксез, мәчетне салу эшенә бөтен халык кушылыр. Шулай булса, иншааллах, тиздән аның ачылу тантанасына да җыелырбыз әле. Тарихи вакыйгада бөтен Россия татар дин әһелләре форумы делегатлары, республиканың мөселман өммәте казанлылар катнаша. Намаздан соң ук истәлек ташын ачу тантанасы башланды. Мәчет төзү 1100 еллыкны федераль дәрәҗәдә билгеләп үтүнең төп чараларының берсе. Марат Хуснуллин һәркемне шушы бәйрәм белән котлады. Хайрлы кен, хөрмәтле дуслар. В 922 году предки татар сделали исторический выбор, присоединившись к одной из мировых религий, к исламу. Это послужило мощным импульсом для их культурного, экономического и политического развития. Мы встречаемся в непростых условиях внешнеполитического давления, но единство наших граждан, общие нравственные идеалы, закрепленные в религиозных писаниях, и сегодня объединяют наше общество. Президент страны Владимир Владимирович Путин не раз отмечал, что мусульмане России всегда с уважением относятся к традициям и обычаям предков, сохраняет твердую приверженность высоким идеалам патриотизма и справедливости. Рөстәм Миңнеханов исә үз чыгышында мәчет төзүнең татар халкы өчен һәрвакыт мөһим вакыйга булуын, кайчакта тарихның хәлиткеч чорларына туры килүен билгеләп узды. Бездәге мәчетләрнең халык акчасына төзелүен әйтте. Җәмигъ мәчете дә искәрмә булмаячак. В нашей истории есть несколько примеров, когда строительство мечетей знаменовало поворотные моменты в жизни татарского народа. В 1767 году Екатерина II, татары ее говорят Эби Патша, бабушка-старица, дала разрешение на строительство каменной мечети в городе Казани. Сегодня это старейшая действующая мечеть в нашем городе носит имя выдающегося татарского ученого Шигабуддина Маржани. Кадерле дуслар, Аллаһ Тәгалә дуаларыгызны, яңа мәчет төзүгә ихлас ниятләрегезне кабул итсен. Халкыбызның дине ныгысын, Аллаһка тапшырып, эшне башлап бирәбез. Хәйрия эше белән игелек фонды шөгыльләнәчәк. Теләге булган һәркем изге эшкә үз өлешен кертә ала. Җәмигъ мәчете төзелешенең мөселман өммәте өчен әһәмиятен дин әһелләре дә билгеләп узды. Тимир булдык. Какшамаз булдык. Катнашык, дуслашык, bütün dünya безнеке Аллаһныкы булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллах. Elhamdülillah tüzübüz, meşitlerimizin sanı artkandan arta. Hem kileşekte de Cenab-ı Hak Subhanahu ve Teala halkımızga imanın nığıtı için, iman nurun tağında arttırı için hilelleri, ayları, anan kalkıp tıratırgan meşitlerimizni tüzerge, anda balalarımız, unuklarımızın unukları gıbedetke kilirge nasip eylesin. Meşitlerimiz tüzülgen sayın. Bizning din galimlerimiz aytgan kibik, Allah subhanahu wa taala köklerini yıldızlar bilen bizegen şekilli jir yezin üzerine gıbedet kılatırgan yurtlar bilen bizer digen. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illa. Истәлек ташына 4 телдә, татарча, русча, гарәпчә һәм инглизчә Җәмигъ мәчетен төзи башлауга багышлана дип язылган. Аны ачу хукукы яшь шәкертләргә тапшырылды. Иксез-чиксез хисләр, шатлык, сөенеч, елгарлык, шундый шатлык белән без шатланып килдек. Намаз укыганда да елап укыдык. Күңелләр күтәренке. Татарлар бит хәзер бөтен җирдә җыярга кирәк. Аны кем җыя? Шул мәчетләр җыя. Бер җыела торган, бер намаз укытырган урын ул алакышын кирәк инде. Төзелеп бетсәк, шушы бәйрәмдә дә катнашырбыз әле. Бик шатбыз монда. Гаилә белән бергәләшеп килдек. Казанның Җәмигъ мәчете республикадагы иң зур Аллаһ йорты булачак. Мәчет бер юлы үз эченә 10 000 кешене сыйдырачак. Хәзерге вакытта аның эскизын ясау өчен халыкара конкурс игълан ителде. Тиздән ул җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителәчәк.
Бүген билгеләп үтелгәнчә, Аллаһ йортының архитектурасы татар халкының күп еллык мәдәниятен чагылдырырга тиеш. Җәмигъ мәчете нигезенә Болгардан китерелгән ташлар салыначак. 1100 ел элек ислам дине кабул ителгән урыннан. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.